internasyonal күп милләтле төркем җитәклисең. Синдә ничә төрле милләт бар? Бүгенгә 5 буламы? Oo. Булар кемнәр? Аллаһка шөкер. Якуты да бар, башкорты да бар, урысы да бар, төрле милләтләр. Мин дә бит инде африканецлар да эшләде заманында. Ничек кенә булмасын, һәрбер концерт алдыннан ике нәрсә бар җегетләр. Менә концерт алдыннан утыртам да аңлатам. Үз илегез, үз телегез, үз динегез, үз милләтегез белән горурланган вакытта гына сез кеше булып калачаксыз дип. Сез мен әйтәм, бер вакытта да онытмагыз буларны. Ләкин сез бүгенге көндә Татарстанда яшисез. Сез татар концертларында йөрисез һәм сезне караучы тамашачылар 100% татарлар. Шуның өчен сез белергә тиешсез. Ничек инде мен әйтәм, концертка килгән апак әби, апак яулыклы әби сиңа килеп матур теләкләрен тели башлый икән, син не понимаю дип торырга тиешсең, алай булырга тиеш түгел. Син мәҗбүр итәсең татар телен өйрәнергә? Мәҗбүр итәм. Алар үз телләрен дә белсеннәр, ләкин алар татар милләтенә эшлиләр икән, хезмәт куяр икән, белсеннәр татар телендә. Ничек кабул итәләр мондый? Баштан киреләнгән булалар, ахыр чиктә өйрәнәләр һәм җырлый да башлыйлар, сөйләшә дә башлыйлар. Мин бүген көндә горурланып әйтәм, шул Африка җегетен дә өйрәттек, шул Якутиядан кайткан кызны да өйрәттек. Барысы да бик матур итеп төгәл сөйләшеп торалар, аңлап торалар. Аңламасалар акча юк дип. Аны аңлыйлар. Шундук аңлый башлыйлар. Димәк инде син бу татар теле милләт парварлык пропагандасын үзеңнең төркеменнән башларга булгансың инде. Әлбәттә, ләкин шул ук вакытта, мәсәлән, минем концертларда башкорт җегете башкортча җырлый. Якутиядан кайткан кыз ул үзенең милләт номерын күрсәтә, урысы урысча җырлый, алар үз телләрен дә беләләр. Шул ук вакытта мин концертның теләсә кайсы вакытында туктатып аларга татарча сорау бирәм икән, алар миңа татарча җавап бирәләр. Баланс монда димәк. Әлбәттә, алар үзләренең телләре белән дә горурланырга тиешләр. Ләкин татарча белергә тиешләр. Акыл инде үзеңдә, Илсия. Белеш? Алтын сүзләр язып куя кирәк моны. Белеш, мин горурланам, мәсәлән, мин татар кызы һәм бүген көндә улыма да әйтәм, ниндидер мен әйтәм ки, урысча сөйләшеп, анда ниндидер аңлашылмаган телдә әллә нинди текә сүзләр белән сөйләшеп йөри торган кешеләр, улым, бу әле әйбәт дигән сүз түгел. Ә син мен әйтәм, менә камил иттереп татарча сөйләш. Менә Өстең башың чиста булсын. Мин һәр вакытта да, мәсәлән, китерәм аның үрнәк иттереп китерәм бит, менә татар кешесен күрсәтәм, шул анда телевидениедан булсын яки танышлар арасында, минем дуслар арасында. Мин әйтәм, кара әле, аяк киеменнән алып, менә киемнәре, үз-үзен тотышы, сөйләшүе, сүгенмәве, мин әйтәм, камил булуы. Син күрәсеңме инде? Бу мин әйтәм, менә татар. Әгәр дә читтән караганда башка милләтләр карап, ах, шушы татарларны дип әйтәләр икән, бу безнең өчен горурлык. Шуның өчен бөтен әйбереңдә камил булсын. Киемеңдә, үз-үзеңне тотышыңда, телеңдә һәм башкасы да. Татарлар бит булар дип куркып торсыннар, мин әйтәм, читтән карап. Ә булай малайгыз татар җырларын тыңлый, татар эстрадасын тыңлый. Татар минем иҗатны тыңламый. Тыңламый? Юк. Тыңламый, ул әз генә яшь булганга. Мин әйтәм, матур җыр тыңлар, һаман шул ди. Тыңламый. һаман шул. Әйе, яшьләрне тыңлый. Тыңлый, әйе. Алар да 1-2 минут менә заман теге шит җырларын Әлбәттә, һәм мин аны берәйбер эшләтә алмыйм. Мәсәлән, теге әйтәләр, бит менә әлбәттә сүзем дә юк анда, хөрмәт белән, чиксез хөрмәт белән карыйм. Илһам абый Шакиров, Әлфия Павзаловлар. Ләкин безнең заманда җырчылар башкачарак. Без инде урта буын вәкилләре, минем әниләр заманында әйе Илһам абыйлар. Ә безнең заманда инде башка җырчылар. Һәм әлбәттә без шулар җырлары белән тәрбияләндек. Зәйнәп апалар, Салават абыйлар, Хәния апалар, Айдар абыйлар һәм башкалары. Бит әлбәттә без инде теге җырларны бик аңлап бетерми идек. Һәм нишләп әле хәзер инде ничә еллар үткәннән соң, мәсәлән, анда Нариман мине тыңлап утырырга тиеште. Миңа да 40 бит инде. Ә аңа 18. Ул әлбәттә теге яшьләрнең икенче буын вәкилләренең җырларын тыңлаячак хәзер. Һәм бу шулай булырга тиеш. Мин аны берничә тәтиге син моны тыңларга тиешсең дип әйтә алмыйм. Ул белергә тиеш. Илһам абыйның барлыгын булганын белергә тиеш, Салават Зәкиевичнең кем икәнен башкаларны ул белергә тиеш. Ләкин аларның җырларын тыңларга тиеш түгел. Үзе тыңларга теләгәнне тыңларга тиеш.
Aynen şulay. Гадәттә хатын-кыз яшен я яшерә, я бик сиздермәскә тырыша. Монда инде әле шу 15 минутлык эчендә генә ничә тапкыр ассызыклап үттең үзеңнең 40 яшеңне. Арттырыбрак та әйттем. 4 Әйе. февральдә гына бу әле. Шуңа күрә әйтүм әле, ашыкмалы син дип. Аннары Нариман турында сүз киткән икән, үзе нәрсә белән мавыга соң монсы сорауның беренче өлеше, икенче өлеше, нигә социаль челтәрләрдә күренергә яратмый синең